Таңнар сайын хәерле көн телим, аяз күкләр телим җиремә, кояшлы көн телим бар кешегә, һәм иминлек телим илемә. Таңнар сайын хәерле көн телим, аяз күкләр телим җиремә, хәерле кич телим бар кешегә, һәм иминлек телим илемә. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда Саба дулкыннар телевидениесе һәм Мәктәп ТВ тапшыруы. Сезне Юлба төп мәктәбе укучылары Галимуллин Рәзил һәм Хәмитов Лүзә сәламли. Бүген без сезне үз мәктәбебезгә сәяхәткә чакырабыз. Бүгенге тапшыруда сезгә мәктәп яңалыклары, көндәлек тормышыбыз, традициялар һәм шөгыльләребез, тырыш укытучыларыбыз һәм укучыларыбыз турында сөйләрбез. Матур уңышларыбыз белән уртаклашырбыз. 2023 ел Россия президенты Владимир Владимирович Путин тарафыннан укытучы һәм остазлар елы буларак игълан ителде. Мөгаллим, остаз, укытучы. Бу өч сүздә күпме мәгънә, күпме сер. Алар җилкәсенә гаять катлаулы эш тәрбия һәм белем бирү шәйкләнгән. Укытучы ул балалар күңеленә нур сибүче җылы кояш, дип яза Ушинский. Әйе, бу чыннан да шулай. Чөнки бала вакытта без бу сүзне ишетеп үсәбез. Минем агымда укытучы гади кеше генә түгел, бәлки могҗиза тудыручы да булып саклана. Чөнки иң беренче дөньяны танырга, серле хәрефләрен сүзләр төзергә, тыңлаусыз ручканы кулга тотып дәфтәр юлларына сызыклар хәрефләр язырга бары тик укытучы гына өйрәтә. Мәктәптә төп фигура булып укытучы, коллективны җитәкләүче, кирәк чакта ярдәм кулын сузарга әзер булып торучы директор тора. Хәзер әйдәгез, мәктәбезнең бүгенге тормышы турында белдерү өчен сүзне мәктәп директоры Хазиев Илнар Илдар улына бирик. Юлбат, Тәнәки, Исфалан һәм инде Сабадан төшеп укый безнең укучыларыбыз, коллективыбыз бик бердәм, тату. Үтеп баручы елыбыз бит инде безнең игълан ителгән иде, укытучы һәм остаз елы дип. Шул уңайдан күп кенә чаралар, күп кенә бәйгеләр, күп кенә гамәли конференциялар, киңәшмәләр үткәрелде безнең ел дәвамында һәм октябрь аенда үзебездә эшләп чыгып киткән өлкән ветеран укытучыларыбызны чакырып, алар белән берлектә матур концерт чарасы, чәй эчтертү оештырылган иде безнең мәктәп күләмендә. Һәм инде шунысы да сөендерә, елдан-ел мәктәбебезгә яшь белгечләр кайта. Аларның инде саны елдан-ел тулылана һәм менә быелгысы елда кайткан яшь белгечләргә безнең яңа укытучы дигән шундый грант булдырылды. Аларга инде ай дәвамында шушы 3 ел буе һәр айны 10 мең күләмендә өстәмә акча килеп торачак. Шуңа күрә, әгәр дә инде безнең коллективка килеп кушылырга теләгән укытучылар булса, без сезне чакырып һәм көтеп калабыз. Әйтеп китәргә кирәк инде, тәрбия юнәлеше дә бездә бик яхшы гына булдырылган дип. Район күләмендә учетта торучы укучыларыбыз юк, төрле чараларда, төрле бәйгеләрдә актив катнашалар укучыларыбыз һәм инде яхшы нәтиҗәле алар инде урыннарга ирешәләр. Шул ук олимпиада булсынмы, шул ук гамәли бәйгеләр булсынмы, шул ук әдәби чаралармы, спорт чараларымы, барысында да безнең укучыларыбыз актив. Минем инде телевизор караучыларга теләп үтәсем килә, иң мөһиме саулык, сәламәтлек, гаилә иминлеге һәм инде киләсе еллар имин, бәрәкәтле, тыныч еллар булсын иде.
Балачакның иң көтеп алынган һәм зарыктырган мизгеле мәктәпкә укырга керү. Һәр көнне тизрәк үсәсе, зур буласы һәм укыйсы, язарга өйрәнәсе килә. Мәктәп, белем, китаплар, хәрефләр, дәрес, кыңгырау тавышы. Бик серле булып үзенә дәшеп торам. Укытучы дигән илаһи зат бөтен нәрсәне дә белә, өйрәтә. Барлык сорауларга да җавап бирә ала. Безнең мәктәбебездә 26 укытучы 91 балага белем һәм тәрбия бирә. Барысы да югары белем белә. 3 укытучы югары, 14 укытучы беренче квалификацион категориягә ия. Мәктәпнең төп байлыгы үзенең предметын яхшы белгән, укучыларның яшь үзенчәлекләрен яхшы аңлаган укытучылары, белемгә омтылучан укучылары. Мөгаллимнәр һәр вакыт эзләнәләр. Укыту тәрбия эшчәнлегенә яңалыклар кертәләр. Укучыларга төпле белем бирү максаты белән янып эшлиләр. Укытучыларыбызның бүгенге матур хезмәтләре остазлары үрнәгендә тормышка ашадыр мөгаен. Гомер буе балаларга белем тәрбия биргән укытучы лаеклы ялга чыкса да, ничә яшьтә булса да күңеле белән мәктәп тормышы белән яши. Ул бүген дә безнең арада хөрмәт казана. Меңләгән укучылар рәхмәт хисләре белән мөгаллимнәрен искә ала. Алар алдында баш ия. Безнең дә горурланырдай остазларыбыз шактый. Без дә хөрмәтле остазларыбыз белән очрашабыз. Матур чаралар уздырабыз. Хәтта хезмәттәшлек тә итәбез. Һәр кеше үз халкының үткәнен, ата-бабалары ничек көн иткәнен, ниләр белән шөгыльләнгәнен, гореф-гадәтләрен, йолаларын белергә тиеш. Үткәнен белмәгәнең киләчәге юк дип бит халкыбыз. Менә шул үткәнне барларга ярдәм итүче, буыннар чылбырларын ялгаучы, мәктәбебезнең хөрмәтле кешесе, Татарстан Республикасының атказанган укытучысы, Бөтен дөнья татар конгрессы каршындагы Татарстан төбәкне өйрәнүчеләр җәмгыяте советы члены Сафин Илдар Фатхулла улы. Озак еллар тарих, җәмгыять фәннәреннән белем бирүче, мәктәбебезнең музей җитәкчесе булды ул Илдар абый. Бүгенге көндә дә тынгысыз остазыбыз җәмәгать эше алып бара. Үз биләмәсендә музей эшчәнлеген дәвам итә. Мондый шәхесләребез булганда җирлек, мәктәп яшәр. Укытучы балаларны яратучы, хөрмәт итүче, барачак юлларына маяк булып торучы изге зат. Башкача мөмкин дә түгел минемчә. Чөнки ул шәхес тәрбияли. Укытучының үз чәчү вакыты, үз урагысты бар. Аларның сабырлыгы аналар сабырлыгына тиң. Юкка гына укытучыны әниләргә тиңләмиердер. Хөрмәтле укытучылар, гасыр белән атлап барырдай заманга лаеклы алмаш тәрбияләүдә сез искиткеч җаваплы олы эш алып барасыз. Тынгысыз һәм катлаулы, әмма изге һәм абруйлы эшегездә уңышлар гына юлдаш булсын. Сезгә карап сокланабыз һәрчак, күңелләрдә туа горурлык. Рәхмәт сезгә, әле ярыйсыз бар, безгә үрнәк булып торырлык.
Дәрестән тыш эшчәнлек мәктәптә белем бирүнең аерылгысыз бер өлеше. Уку белән беррәттән мәктәбебездә укучыларны түгәрәкләргә тарту, балаларның буш вакытларын файдалы һәм кызыклы итеп үткәрү дә алгы планга куелган. Хыялый булмасалар, бу өлкәдә нәтиҗәле эш алып бармас иде. Алар дип яратып безнең район башлыгыбыз Рәис Нургали улы Миннеханов түгәрәк җитәкчеләре хакында. Әйе, чыннан да шулай. Сәхнәдә матур итеп биергә, җырларга, уен коралында һәм башка бик күп эшчәнлеккә өйрәтүчеләр, алар безнең түгәрәк җитәкчеләребез. Без ул яктан бик бәхетле. Тапыр-тапай биетердәй Аймира апабыз, төрле уен коралларында уйнарга мәхәббәт уятучы Фәрит абыебыз бар. Әле өстәвенә барлык чараларыбызны оештырып зур җиңүләргә чыгаручы да алар бит. Бүгенге көндә Альмира Фуатовның җитәкчелегендә хореография, Фәрит Габделмәҗитовичның Зурай, Курай уен кораллары ансамбле, Ишат Илнурович волейбол, футбол, Рузия Тимошаяховның җитәкчелегендә Яхты Нур драма түгәрәкләре эшли. Гомәрова Рузия Тимошаях кызы һәм Агелова Рошиня Закария кызы җитәкчелегендәге Яхты Нур драма түгәрәге Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының 90 еллыгы уңаеннан гаилә һәм мәктәп театрларының театрның тарихы юк беренче республика фестиваль конкурсында уңышлы чыгыш ясадылар. Шәүкәт Биктимеров исемендәге 11 республика балалар театры сәнгате конкурсында катнашып, зурлар төркемендә беренче урынга лаек булдылар. Укучыларның тырышлыклары бушка китми. Алар күп төрле конкурслар, ярышлар, акцияларда призлы урыннар яулыйлар. Ә хәзер әйдәгез сүзле үзләренә бирик.
Вакытны дөрес, файдалы, күңелле итеп үткәргәндә генә аның авырлыгы сизелми. Мәктәптә үткәрелгән төрле тематик чаралар, ярыш бәйгеләр һәр укучыга нинди дә булса файдалы мәгълүмат, рухи азык, өстәмә белем бирә. Укучыларыбыз район һәм республика күләмендә үткәрелгән төрле чараларда катнаша. Сыйныф җитәкчеләренең сыйныф белән эшләнлеге дә актив алып барыла. Республика күләм тату сыйныф серләре конкурсының муниципаль этабында иң тату сыйныф дигән номинациядә 5нче сыйныф укучылары сыйныф җитәкчесе Рәмзия Габдрауфовна бүләкләнде. Әти-әниләр комитеты арасыннан Рәхимуллиннар гаиләсенә иҗади гаилә дигән исем бирелде. Без укуда да, сәнгатьтә дә актив укучыларыбыз булу белән горурланабыз. 2022 елның 18 декабрендә ил хакимияте башлангычы белән яшүсмерләрне тәрбияләү, аларны ялын оештыру һәм традицион Россия рухи һәм әхлакый максатлары нигезендә дөньяга карашын формалаштыру максатыннан алдынгылар хәрәкәт оештырыла. Хәрәкәтнең миссиясе 5 төп блоктан тора. Беренчесе Россия белән булу. Яшьләрнең яшәү урыны, шәһәр, республика, ил турында аңлавы формалашачак. Икенчесе эмпатия һәм бер-береңне хөрмәт итү кебек кыйммәтләр турында сөйләүче кеше булу. Өченчесе бергә булу. Биредә коллективта эшләү безгә тирә юньдәгеләргә ярдәм итү безгә басым ясала. Дүртенчесе хәрәкәттә булу. Нәкъ менә хәрәкәттә файда туа. Бишенчесе беренче булу. Бу үз юнәлешендә иң яхшысы булырга омтылу дигән сүз. Мәктәбебездә алдынгылар хәрәкәте астында эшләп килүче Шатлык балалар оешмасы вакытларын файдалы һәм мактыргыч итәргә теләгән укучылар җыйналган. Шатлык оешмасы үзенең эшен мәктәп балалар думасы белән тыгыз элемтәдә алып бара. Алар үзләренә генә түгел, башкаларга да уңай атмосфера булдырырга омтылалар. Мәктәбебез активистлары кече сыйныф укучыларын алдынгылар хәрәкәтенең Орлята Россия оешмасына кабул итеп алдылар. Укучылар үзләренең биргән антларына тугры калып, җәмгыятькә кирәкле булырга омтылганнарын дәлилләделәр. Балалар оешмалары яшь буын мәнфәгатьләрен чагылдыру, балаларга һәм яшүсмерләргә җәмгыятьтә үз урынын табырга, төрле яклы үсешкә ирешергә ярдәм итү, аларда яшь гражданнар буларак җаваплылык хисе тәрбияләү бурычын куя. Новая волна поднимает меня в движение. Открываю себя, новых целей. Горизонт нас вдохновляет и зовет. Этот ветер молодой, вверх крылья. Лети со мной, улыбайся и дерзай. В твоих руках все знаешь. Дай мне скорее руку, знай. Тут нет скуки, там, где сбываются мечты. Тебе есть место, и ты бой. Глаза горят, мы с тобой. В новом ритме только вперед движение первых. Мы за своей идем звездой. Расправляем крылья, нас много, мы одна семья, вместе навсегда. Летим. Летим. Заряжай мечты, наводи мосты, помни корни свои. Быть человеком должен ты, доброта спасет. Этот голос нам знаком, расстояние нипочем. Разбегайся и взлетай, помни в движении силу. Дай мне скорее руку, знай, тут нет скуки. Там, где сбываются мечты, тебе есть место, и ты бой. Глаза горят, мы с тобой. В новом ритме только вперед движение первых. Мы за своей идем звездой. Расправляем крылья, нас много, мы одна семья, вместе навсегда. Летим.
Менә шундый күңелле ул мәктәп тормышы. Укучылар үз вакытларын әрәм итмичә, укытучылар биргән белемне үзләштереп, төрле яктан үсеш алган шәхес буларак тәмамлыйлар мәктәпне. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, сезнең өчен әзерләгән тапшыруыбыз инде ахырына да якынлашты. Кыска гына вакыт эчендә без сезне мәктәбебез тормышы белән таныштырырга тырыштык. Һәммәгезгә сәламәтлек, күңел күтәренкелеге, эшләрегездә зур уңышлар теләп сезнең белән Сау булашабыз!